Nihayet min әни деймінде біздің яқларда әби дейлер, хатынның әнисін төші былай нұрыш әйткенде сөйләштік, әзірәк әңгәмә құрырға, чөнки күбісі қызықсына инде, ник күрсәтмейсіздік. Тагын бір әйтәм, кайберәүләр әйтәләр инде, Миләүшәнең әнисен теге усал дип. Беренчедән усал түгел, ул яратмый, камерага эшләргә яратмый гомумән. Төшәргә яратмый, ләкин менә бүген кияү балакай сорагач риза булды. Біздің интервью. Бірінші сұрау Дилбәр апаға. Болашақ күйеуіңізді тәуге тапқыр күргәч. Тәуге тапқыр, бірінші тапқыр енді первый раз когда ойға. Нендей ойларыңыз, нендей ой кешірішлеріңіз болды? Бірінші мәртебе Данияны күргәч мен яраттым. Ул миңа бик шат инде. Аш яшады, ахыр-шахыр талаштык. Такой интеллигентный, воспитанный. Миләүшәгә дә әйттем, Данияр, будешь жить, девушек сама юра. За камень стеной будешь яшәргә. Я ул бик шый. Без бит анда хәтерләсәгез, китте сорау сүз Айдар Галиев белән Салават абый турында. Сез әйттегез, Айдар абый кешелеклерәк, интеллигентлырак. Әйтәм, Салават абый барыбер круче дип. Шуның өчен әзрәк бит на повышенных. Шунда разно әйткәләште. Кемгә нәрсә шый? Миңа Айдар Галиев шый. Без гел концертка чыгыйдыр Айдар Галиевка, яшәп кичкенә вакытта да. Бер көн Дания пропускали инде. Как ул килә концертка Казанга, сразу без алабыз билет. Шунда барады. Билетлар булмады, только даже идәндә дә утырганбыз Ризая. Идәндә дә утырдык басыла. Были моменты, да. Бар шундый фотоларда Миләүшә бәләкәй, әни белән икесе утыралар баскычта, Айдар абыйның концерты шыгырым тулы. Синең беренче очрашу хәтереңдә ничек калган? Менә беренче очрашуны сөйләде инде әни, мин анда инде теге, мен теге, ул вакытта студент малай. Самый главный проблема бит инде тәмләп ашарга. Студент кешегә нәрсә инде кичкә таба, акча ул вакытта юк. Керәйдем Миләүшәгә кунакка. Шаккатайым теге, әни сатучы булып эшләгәнгәдер инде. Бездә кышын помидор белән кыяр ул вакытта өйдә булуы ул бик тансык әйбер. Монда көн сайын кыш көне, кышның уртасында овощной салат. Иң истә калганы, минем булды Нижний Новгородта туй. Эшләдем, үзем рульда барып, Нижний Новгородта эшләп, Нижний Новгородтан рульда кайтып, Теләчедә сабан туйы. Сабан туйын эшләдем дә, бик арыган идем. Теге 2 суткага якын йокламаган идем. Ләкин барып Миләүшә янына килдем инде. Ашарга кирәк бит. Килдем дә хәзер. Без ничек теге Миләүшәгә кунакка килгәндә, аның бүлмәсендә сөйләшеп утыра идем дә, кайтып китә идем шул снимать итеп яшәгән квартирага. Монда хәзер үзем дә сизмәстән йоклап киткәнмен. Миләүшә дә йоклап киткән. Икәү шулай теге киенгән килеш йоклап киткәнбез дә. Һәм сәгать, таң аткан иде инде, иртәнге 6-ларда мин күзне ачам, һәм аңлыйм, әни килеп керә. Вот кыйынсындым мин, нишләргә шундый теге. Күзне йомып яткан булам барып. Җамадым сен белдең. Беләм инде. Әни белми минем анда калганда инде. Теге неудобный, уңайсыз. Ятам кыйынсынып калган нәрсә булып үтәр микән инде бу дип. Минем өстә Миләүшә бит инде булай йоклап ятабыз. Әни якырын гына өйләнешмәгән бит ул вакытта. Әни якырын гына иелде дә Миләүшәгә таба. Нишләп шишендереп яткырмадың, кыем бит булай ди. Әйтәм, зачет. Мацам әйтәм, все. Тещаға зачет қойдым өзімнің теге күңелдәге зачетка. Бабай белән ничегрәк идең? Бабай белән кыенрак иде, аралашулар. Миңа инде ул геләйтә иде. Аның крылатый фраза иде. Есть артисты, есть люди. Артисты это не люди дип әйтә. Тормыш көтәрдә җигет түгел ул артист кеше дип. Әйтә бабай. Ну һәр фикер үзгәрде, Аллаһка шөкер. Кешегә саныйлар.
Соқ, мен кішігіна түгіл, мен бұл айлада зор кіші. Фұрсат білән файдаланып, мен тілер едім, барлық кеулерге шушындай тещалар қайнана бұла мен татарша теща. Әби. Әбилер, әй. Һәм минем кебек кияуләр исән сау булык, сәламәт булык. Барысы да яхшы булсын.